Аллаһ Субхана Тәгалә үзенең изге китабы Коръән Кәримдә хәбәр бирә. Аузу биллахи минәш шайтанир раҗим. Я әйюхәлләзина аману ла тулхикум амвалукум ва ла ауладукум ан зикриллах. Ва ман яф'ал залика фа улаика хумул хасирун. И мөэминнәр, ди Раббыбыз, безгә мөрәҗәгать итә. Сезне әмваликум, сезнең малларыгыз ди, вә лә әүләдукум, һәм шул вакытта балаларыгыз ди. Аллаһ зикреннән, ягъни Аллаһның иң бөек зикре ул намаз укудан туктатмасын ди. Коръән белән гамәл кылудан гафил итмәсен ди Раббыбыз әйтә. Балаларыңа да, малларыңа да, байлыгыңа да, хатыныңа да, дәрәҗәңә дә, мин-минлегеңә дә, дусларыңа да, дөньяның ялтыравыклы погремушкаларына алдакчы, алданырга тиеш түгел. Син шушы нәрсәләрне, мин санап чыккан нәрсәләрне Аллаһы Тәгаләнең бөек зикреннән өстен куярга тиеш түгел. Әгәр дә син Аллаһы Тәгаләнең бөек зикреннән өстен куясың икән бу нәрсәләрне, ул вакытта син ахирәттә әйе, Аллаһ каршында хумул хасирун шушы Коръән аятен әйткәнчә хәсрәттә булачаксың. Анда синең балаларың да, малларың да, байлыкларың да, хатының да, дәрәҗәң дә кем булып эшләгәнгә карап, патшалыгың, түрәлегең дә, дусларың да, монда яшәгән йортларың да, обширный островтагы талап җыйган чүпларың да берсе дә не поможет.